Selam dostlar, Qabatdan teleekranlarda muzikalik qaymaq kit barады һәм Qabat biz sizге узган атналарда кебек Татар эстрадасының иң мәртәбәле фестивале Татар җыры 2012 серләре хакында бәян итәрбез. Сер дигәннән тагын 5 көннән, ягъни 22 декабрьдә Пирамида күңел ачу үзәгендә булачак бу тамаша хакында минем коллегаларым тарафыннан күп мәгълүмат сөйләнде инде. Теге яисә бу программада хәтта видео сюжетлар да төшерелде. Шулай да мин дә сезгә бүген берничә кызыклы яңалык ирештерермен дип уйлыйм. Димәк, алга! Мизгилегенә бит ул кадерен белә минутының сөйләп яшәүләре бәхетенең үзе икән ул. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Аккыш булып йөзәр идем. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Гомер юлы кабатланмый, узган гомер кайтмый ул. Кадрене белеп яшик җаным, һәр минутының бергә вакыты. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Гомер үтеп бара, йөрәккә яна, йөрәк ялкынына газапларыңны салма. Сине җаным сөям, сагышлардан янып киям, мәхәббәтне саклый, ялгышлардан аны яклый. Ә безнең музыкаль каймак пирамидасында бүген тагын бер премьера. Ул 4 тапкыр Алтын Барс премиясе лауреаты Әлфинә Әсхәмова башкаруындагы Каршыма килгән идең җыры. Кышлар кайткан чак иде, сулар аккан чак иде, яшьлегебез яз келеде, чәчәк аткан чак иде, чәчәк аткан чак иде. Каршыма килгән идең, елмаеп көлгән идең, инде таптым гомеремдә, югалтмам дигән идең, югалтмам дигән идең. Каршыма килгән идең, елмаеп
sular köbük Yuğaldın koya üzün Yuğaldın koya üzün Başıma gelgen idin Yılmayıp gülgen idin İndi tattın ömrümde Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Başıma gelgen idin Yılmayıp gülgen idin İndi tattın ömrümde Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Kulisleri ak köbek Mahmut taratkan köbek Birevni de yaratamam Seni yaratkan köbek Seni yaratkan köbek Başıma gelgen idin Yılmayıp gülgen idin İndi tattın ömrümde Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Başıma gelgen idin Yılmayıp gülgen idin İndi tattın ömrümde Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Başıma gelgen idin Yılmayıp gülgen idin İndi tattın ömrümde Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Başıma gelgen idin Yılmayıp gülgen idin İndi tattın ömrümde Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Yuğaltmam digen idin Бар шундый категория тамашачылар, алардан "Я концерт ничек булды" дип сорасаң, алар "О, барабаннар кагы биеп башланды, ахырында фейерверк, салют булды" диләр дә, шуның белән шул. Гомумән оештыручылар тарафыннан фестивальнең ничек башлануына аерым җитди игътибар бирелә дисәм дә, аз булыр төсле. Бу елгы пролог башка еллардан шунсы белән аерылып торачак. Беренчедән, бу елны керешелештә биюләр булмаячак. Икенчедән, ул бердән алып 13-кә кадәр булган соннар белән бәйле булачак. Өченчедән, артыгын үзем дә белмим. Калганы 22 декабрьдә Пирамида сәхнәсендә. Урамда буран уйный, кар ява һаман тынмый. Юлларга инде тулган, чыксам җитә алмам сыман. Мин синең яннарыңа кар йөреп барам әле. Мин синең йөрәгеңдә ут булып янам әле. Мин синең яннарыңа кар йөреп барам әле. Мин синең йөрәгеңдә ут булып янам әле. Елгалар тирән упкын, диңгезләр тулы дулкын. Таш кыялар, төз ярлар, араларда торалар. Мин синең ярларыңа җилкәндәй киләм әле. Мин синең алларыңа мәрҗәннәр түзәм әле. Мин синең ярларыңа җилкәндәй киләм әле. Мин синең алларыңа мәрҗәннәр түзәм әле. Ничек кенә Пирамида күңел ачу комплексы дип сөйләп йөрсәк тә, аның тамашачы залы 1000 кешедән артыгракны сыйдыра алмый.
Ә бит күпләрнең татар җыры фестивалендә булган тамашадан беренчеләрдән хәбәрдар буласы килә. Пирамидага эләгә алмаган. Шулай ук чит илдә яшәүче тамашачыларның теләген дә истә тотып, бу елны TMTV каналы татар җыры фестивален онлайн режимда күрсәтәчәк. Сәхнә бизәлеше алып баручылар, җырчылар, сәхнә арты, зал, грим бүлмәләре барысы да сезнең телеэкраннарда һәм компьютер мониторында. Тулырак мәгълүмат исә tmtv-online.ru сайтында. Күрми калмагыз. Сизмәсеннәр, белмәсеннәр диеп, ушка тинәп сабыр тамчыларын, кайчакларда җитә соңгы чиккә, түзеп тору язмыш камчылавын, язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Күз яшьләре аша шашып килеп, язмыш белән уйнаганда уен, упкыннардан сине йылып алыр, якын кешең кочагына сыен. Язмыш атса утта дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Язмыш атса уттан дарьяларга, сабыр итеп сапсан сарыларга. Канат куеп күккә күтәрерлек, кешең булсын килеп сарылырга. Узган атна тапшыруында коллегам Гөлназ Сәфәрова татар җыры фестивале алып баручыларын инде санап узган иде. Исегезгә төшерәм, татар радиосы диджейлары Айваз һәм Гөлназ Сәфәрова үзе, Абрих Абриев һәм Ризалә Исмәгыйлова, Айсул Ярон һәм Булат Бәйрәмов. Эш парга да эш төрле оператив киңлек. Татар җыры сәхнәсе, TMTV каналы студиясында туры эфир һәм сәхнә артында җырчылардан интервью алу. Ә менә кайсы парның кайда булачагын үзегез төшенеп карагыз әле. Ә без бу арада дәвам итик. Nazlı süz eydeli, irkelep deşeli, dost sipme erimigen canıma. Ağır sözler eydip buzmasın oranı, tatlı süz devalı yaranı. Ağır sözler eydip üzmesin oranı, tatlı süz devalı yaranı. Yalan söz kimsede ümitini sündüre, ayıra yaratan varlarını. Yeşilimiz yaratıp upegeni doratıp, yaratıp canı sigen yarlarını. Yeşilimiz yaratıp upegeni doratıp, yaratıp canı sigen yarlarını. Кемдәдер алтын бар сыннары бер дистәләп, әйтик Зәйнәп Фәрхетдинова да, ә кемдәдер ул бөтенләй юк. Бүгенгедәй хәтерлим Ленар Сәйфиевның абыйсы Илнар 2003 елда Тал бишек җыры өчен беренче тапкыр алтын барс премиясе белән бүләкләнгән иде. Ә бит чагыштырып карасаң Ленарны да, аның җырларын да тамашачы инде бик күптәннән якын күрә. Бәлкем бу елны Ленар да ниһаять алтын барсы булыр, ә? Бу сорауга инде берничә көннән җавап табылачак. Ә хәзер сүз Ленарның үзенә. Сиңа бик якын, сиңа бик якын, торабыз янәшә ярату ярында, иркәләп
yazarman. Vədə birsən əgər birgə qalırğa. Günlər жетсін seni yazar үшін, түнер жетсін seni nazlar үшін. Yaratırmın ғымыр бойы табылғына. Күтәм seni күтәм, йоқыға талғанда. Күтәм seni күтәм, уянып барғанда. Күтәм seni күтәм, сулышым алғанда. Афақларда тұман таралғанда. Күтәм seni күтәм, йоқыға талғанда. Күтәм seni күтәм, уянып барғанда. Күтәм seni күтәм, һәр сулыш алғанда. Афақларда тұман таралғанда. Күтәм seni күтәм, йоқыға талғанда. Күтәм seni күтәм, уянып барғанда. Күтәм seni күтәм, сулышым алғанда. Афақларда тұман таралғанда. Афақларда тұман таралғанда. Исегезгә төшерәм дуслар, бүгенге тапшыруыбызда да татар эстрадасында ел вакыйгасы булган Татар җыры 2012 халыкара музыкаль фестивале хакында сөйлибез. Инде узган еллардан аермалы буларак, бу елгы фестиваль нибары бер генә көн узачак. Җыр бәйрәме исә ачык якты төсләргә, эмоцияләргә бай булыр дип көтелә. Ул төсләр сәхнә декорациясендә, артистларның костюмнарында да якты чагылыш табачак. Бер сүз белән, елга бары бер генә көн татар эстрадасының барлык төсмерләре Татар җыры фестивале сәхнәсендә очраша. Yətim bulur idi tallıq, sandıq aşılar qonmasa. Niyə kirek yaratular, şın küngəldən bulmasa. Sayramay şul küngəl qışı, qonar gülün tapmasa. Xıyanətsiz yaratıp da süygən yarın taşlasa. Sayramay şul küngəl qışı, qonar gülün tapmasa. Xıyanətsiz yaratıp da süygən yarın taşlasa. Meni izlep günlerime hasret bulup bağlama. Erini türge yaralarını zinhar üçün sağınma. Sayramay şul küngel qışı, qonar gülün tapmasa. Xıyanətsiz yaratıp da süygən yarın taşlasa. Sayramay şul küngel qışı, qonar gülün tapmasa. Xıyanətsiz yaratıp da süygən yarın taşlasa. Фестивальне якты төсләргә байытыр өчен сәхнәдә заманча техника һәм аның белән эшли белүче персонал да кирәк. Ул яктан Татар җыры фестивален оештыручылар сәхнә бизәлешенә иң югары таләпләр куеп, бу эшне җиренә җиткереп башкаралар. Зур-зур сәхнә экраннарын Мәскәү командасы үзе алып кайта, үзе урнаштыра һәм аның белән үзе эшли. Әлбәттә, безнең Казан видеооператорлары да фестивальне төрле яклап яктыртуга үз өлешләрен кертәчәк. Нәтиҗәдә нинди могҗизалы сәхнә бизәлеше, яңа видео алымнар, кызыклы видео проекциялар килеп чыгар, монысын инде 22 көнне күрербез. Ağlamağa şeşegin oxşata. Kızlarının iğne mahtur şağına. Sanıqınci qırılar üşütsün.
Татар җыры фестивален үз күзләре белән күрер өчен җир шарының кайсы гына почмакларыннан килмиләр. Америка, Австралия, Финляндия, Төркия, Рәсәй шәһәрләрен инде әйтеп тә тормыйм. Гомумән билетлар сатуга чыккач, аларның яртысы 1-2 көндә сатлыкта бетә. Инде бүгенге көнне алсак, 3 атна элек үк Татар җыры 2012 фестиваленә билет табу реаль әйбер түгел иде. Кем белә бит, бәлкем 22 декабрь көнне пирамида алдында кемдер үз билетын 2-3 тапкыр арттырып сатыр. Монысын төгәл берәү дә әйтә алмый. Yazlardan gına tırmay yazmış Güzgü jimler kayşak iseler Gerçi gütüne ışanmamın Sin dünyada yaşayıseler Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler. Gül nazardan gına durmay söyür Sağışlarda canlı kiseler Sağnulardan dava şuşu bulur Sin dünyada yaşayıseler Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler. Sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşay, sin dünyada yaşayıseler. Еш кына безгә шундый сорау бирәләр. Теге исә бу җырчы кайсы чиракта номинант була ала? Монда критерийлар бик катлаулы түгел. Җырчы башкарган җыр ел әйләнәсе төрле радиолар һәм телевидениедан яңгырап торса, хит-парадларның югары позицияләрен озак вакыт саклап калса, җырчының җыентыклары уңышлы гына сатылып барса, һәм республикабыз шулай ук Россия Федерациясенең төрле төбәкләрендә концертлар белән чыгыш ясаса, димәк, ул номинант булырга лаек. Минемчә, алдагы дуэт та татар җырында номинант булырга лаек дип уйлыйм. Düşlerime kirdin, seni suyam dedin, hayırlıga gina yuradım. Bizni tanıştır dip, birge kavuştur dip, bir Xudaydan gına sıradım. Yüreğimnin dili, yaratkanға seni yıldızım dip nazılap, ündəşim. Yok Irak'ta tugel, yanlarımda bugün, kal seni ömürlükə yeneşer. Yok Irak'ta tugel, yanlarımda bugün, kal seni ömürlükə yeneşer. Jiller bulup istin, yollarımni kestin, kütmegende çıktın karşıma. Şınğa aşa tilek, tiz tibe yürek, mehabette şulay yarsına. Yüreğimnin dili, yaratkanға seni yıldızım dip nazılap, ündəşim. Yok Irak'ta tugel, yanlarımda bugün, kal seni ömürlükə yeneşer. Yok Irak'ta tugel, yanlarımda bugün, kal seni ömürlükə yeneşer. Татар җыры фестивале ул бит әле татар эстрадасы өчен үзенә күрә мода һәм стиль эталонында булып тора.
Күп кенә яшь җырчылар тәҗрибәле коллегаларының чыгышларын, костюм киемнәрен күзәтеп, менә ничек киенергә кирәк икән дип ниндидер бер нәтиҗә дә ясап куялар. Татар җыры 2012 фестивале модельерлары Индира Горскина белән Юлия Елефеева әйтүенчә, фестивальдәге җырчыларның киемнәренең төсе кабатланмаячак. Стиль ягына килгәндә, диңгез тематикасы, Голливуд шармы, көнчыгыш стильлеге дә булачак дип ышандыралар. Я бозлы суга саласың, я утта яндырасың, я күккә алып очасың, я ташлап калдырасың. Авыл артындагы тауның итәге тулы җиләк, төшемдә син ак боз аты, өстеңдә аппак күлмәк. Безнең инешнең ярына аяк кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Безнең инешнең ярына аяк кырган карлыгач, карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Карлыгачта хәбәрем юк, янымда син булмагач. Хит-парадыбыздагы беренче бишлекне ирке ачып җибәрсә, дәвам итәчәк аны Индива. Шунысы кызык, әгәр дә Индива иң яхшы танцеваль проект номинациясендә лауреат булса, ул нинди стильдә чыгыш ясар икән? Монда ике вариант: я хинд стиле, я хип-хоп яшьләр стиле булачак. Минемчә, икесен дә бик уңышлы башкарып чыгарга мөмкин. Кабатлап әйтәм, әгәр лауреат булса. Спонсорыбыз Дивон Кредит акционерлык банкы үзенең 20 еллык юбилеен билгеләп уза. Банк коллективы барыгызга да күңелле бәйрәмнәр һәм онытылмаслык хатирәләр тели. Тәүге сөю килгән язгы көннәр, әкияттәй серлейделәр. Минутлары белән искә төшәр, истә кала торган мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Дулкынланып сөю аңлатканда, кавыштылар кайнар иреннәр. Искә төшер нурлы таң атканда, кабатланмас татлы мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Гүзәл иде сөю бакчалары, шәшәк акты хуш исле гөлләр. Мәхәббәтнең бармас сукмаклары, онытылмаслар сихри мизгелләр. Инде бию дип сөйләшә башлаганбыз икән, бию темасын дәвам итик. Гомумән, татар җыры сәхнәсендә һәр елны чыгыш ясаучы бию коллективлары аерым игътибарга лаек минемчә.
Элегрәк фестивальдә 1-2 генә булса, хәзер исә 5-6 төрле бию коллективы чыгышын күзәтеп була. Аларның һәрберсе үз стилендә хәрәкәтләнеп, җыр башкаручы артист образын тулландырып торачак. Уйлавымча, Айдар Галимов кына үз театры биючеләренә кушылып чыгыш ясар. Чөнки башка елларны шулай була иде. Ә хит-парадта ул бүген беренче эшлекне ачып җибәрәчәк. Кышка кергән сайын көз сагышы күчә бара минем күңелгә. Тормыш бакчандагы яшьлек гөлем сары яфракларга күмелә. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар üzülüp ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар üzülüp ялганды күңелем. Күзләр сары кышлар салкын икән, озын икән айсыз төннәре. Шундый ялгыз төндә еш хәтерлим, гармун тартып җырлап йөргәнем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар üzülüp ялганды күңелем. Әйтерсең бер мизгел ни бары, үтелгән гомерем. Шул мизгел эчендә нишәмә тапкырлар üzülüp ялганды күңелем. Татар җыры фестивале серле дөнья. Бер кашанда издереп кенә ул шундый, бу урыны шундый була дип әйтеп булмый. Оештыручылар һәр вакытта да тамашачыларына ниндидер сюрпризлар әзерлиләр. Белмим, сәхнә белән бәйле булачакмы ул, алып баручылар, җырчылар, биючеләр белән бәйлеме, төгәл генә җавап юк. Ул җаваплар бар 22 декабрь көнне генә Пирамида күңел ачу комплексында табылыр дип өметләнәбез. Тагын бер кат искәртәм, TMTV телеканалы Татар җыры 2012 фестивален онлайн режимда трансляцияләшәк. Тулырак мәгълүмат tmtv-online.ru сайтында. Күрми калмагыз. Кем язгансың бу тормышны, кем китабын укыган, берәүләр яши гөрләтеп, кемнәрдер артта калган, кемгәдер биргән барында матурын рәхәтлеген. Кайберләре аңламыйлар, нигә дип яшәгәнен. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр. Әкияттәй булса иде тормышның эчтәлеге, кайгы хәсрәт күрмичәлә яшәсәң генә иде. Бу дөньяга барыбыз да кунакка гына килгән, җырлый килик шаярышып, калганын Ходай белгән. Нигә син тормыш, нигә соң тигез түгел барсына. Кеше бит ике яшәми, шуңа күңел ярсыйла. Бирсәң бир инде гомерне, гөрләтеп яшәсеннәр. Җир йөзе булсын бер бөтен, без туганнар дисеннәр.
Шулай итеп, музыкаль каймакның беренче баскычына да менеп җиттек. Узган атна белән чагыштырганда плюс 2 позиция һәм беренче урында бүген Гүзәл Уразова. Әле берничә ай элек кенә икенче тапкыр әни булган Гүзәл бу елны Татар җыры фестивалендә лауреат булырмы, юкмы, берничә көннән белербез. Ә хәзергә абсолют хитны тыңлыйк. Авыр сүзләр әйтеп үпкәләтмә. Бүген беренче урында. Yaralama Canı rencitmeşi Seni bitimini özün sayıladın Ural ural Yıllar ötüp dağın Kırısı yüreğimini yağladın Ağır sözler edip geletime Durmuş yolunu birge ödesin Biz oturtkan nazlı sevgiler biz Yana birilener gidelim Biz oturtkan nazlı sevgiler biz Yana birilener gidelim Yaralama Yemli durmuş bulgaç Vardır onun kara buranı Quyosh eşken nurını baxtime yiyip qaradı Ağır sözler aytib geletime Turmush yo'lini birga o'tasin Biz o'tirtgan nazlı sevgiler biz Yana birilener gidelim Шуның белән, дуслар, бүгенгә саулашыр вакыт та килеп җитте. Төгәл бер атнадан сезне музыкаль каймак хит парадында ниләр көтәсең? Татар җыры фестивале, бүләкләү тантанасы ничек узды? Лауреатлар исемлеге, җиңүчеләр белән әңгәмә һәм 2012 елга нәтиҗә. Алар белән сезне коллегам Гөлназ таныштырыр. Ә мин Булат Бәйрәмов бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Татар җырында очрашырбыз.